таулап, бозлар ваташаулап, жер яшьлеге килә ярсынып. Вак ташларга бәрелеп, ташлар кала әренеп, музыкасы дәртле моңчырып. Атлалары җиңел, суыклары җиңел, ак юрганны атка чылкырып. Бөгірләніп ағаяз суы, Идел лирик таулап, бозлар ваташаулап, жер яшьлеге килә ярсынып. Вак ташларга бәрелеп, ташлар кала әренеп, музыкасы дәртле моңчырып. Атлалары җиңел, суыклары җиңел, ак юрганны атка чылкырып. Шулай синең каның яз дисеңме аны ялгышасым иркем юк түгел. Нур ябынып килгән, җир яшьлеге дигән ул ялкынлы безнең саф күңел. Ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк. Ул безнең йөрәк ярсына гөрләп, ул безнең йөрәк. Вообще историю представить очень сложно. Всегда нужно напрягать фантазию и привлекать знания, чтобы представить себе историческую эпоху. Феномен этой истории, да, Мусы Джалили, Рахима Саттара, что это правда через творчество дошла до соплеменников, сограждан, до родины. В этой семье образованность, она приобрела культ. Чувство ответственности, чувство понимания, где они, что они могут сделать. Об этом сняты передачи, об этом сняты фильмы, но об этом в России не знает никто. Это были необычные люди. Они могли действовать на людей через эмоции. Татары ничего не знают о роли своих дедов в освобождении Франции. Очень сложно представить себя в тех условиях. Представить, что бы я делал, если бы я оказался на его месте.